Selam dostlar. Bugün bizden Qozon Qo'yni topshiruvining 23-chi chiqarilishi ham bugun bizda qonaqda, nihayat bizning qonaq bor edi. Ko'pdan yo'q endi. Rima Bekmuhammadova boshlab jibaradi shunday mo'shni shaxsdan. Jurnalist, jamoat ishliklisi, yarim ishlaydi. Shu ikki Ham bizning do'st. Ham bizning bugun bir nechagina tub tema ham rubrikalar davom etadi. Birinchisi Timur Bekmambetov, Tataristonning Jizniya deb ataymiz bizani. Kiyevi. Boshaylik shayda. O'tigi. Timur abi, Nihayat butun dunyo sug'ushida ikkinchi butun dunyo sug'ushi. Devitayev bo'lgan bitta o'zi bizning giroy, u Qozon bilan bog'liq kishi. Devitayev turida film tushirdi. Фауика. Побег из ада. Фауика. Фауика chunki Devitayev ул аның геройлыгы нәрсәдә, ул самолет алып пленнан ычкынган, әле үзе белән Концлагердан. Концлагердан. Берничә кеше алар берләшеп, концлагер, самолетны урлап чыгып китәләр. Тимур абыйның фильмында ул әле үзе белән ракетаның тегәниләрен планнарын алды. Ну, ягъни, әгәр дә кошмаса, бәлки без җинмәячәк, без җинмәс идек дейме. Һәм анда кызыгы, әлбәттә, Наташа ханым әйтә, мин 20 булай бер турында сөйләдем ди инде, ну. Девитаев. То есть, ну, дөрес әйбер сөйләгән инде. Без көтәбез кайчан башка бер турында сөйләсәк, ОПГ турында. Ни тагы феномен. Акчаны кем бирә? Аңам шанда бар теге дәүләт ярдәме инде. Ну, чөнки анда питчинг бара бит инде теге. Бездә һәр шул күп фильмнар бар инде, шундый зур шәхесләр турында теге Легенда 17 булса инде, сугыш та фильмнары. Һәм гомумән хәзерге бит ничәнче 2001 елда 75 ел бит инде. Юбилей. Юбилей димәк, әлбәттә акча бирергә кирәк. Вот. Һәм тагын бер әйбер, аның теге без бит сыйфатын белмибез әле, чөнки ну Бекмамбетовның фильмнары төрле була. То сиңа Ночной дозор, то Ёлки, то бер кайчан да карамаган фильмнар. Һәм анда әйтәр ул вертикаль форматта булачак. Тагын бер, ягъни аны бу кешеләр карый алачак. Stories down 5 секунд. Юк, Радик. Стоп. ИГТВ-га. ИГТВ-га. Юк, ул Дучка интервью биргәндә ул аны аңлаткан иде. Менә без ди дозор вакытында Ночной дозор төшергәндә бик күп шундый эффектлар, фәләннәр беренче булып кулландык. Һәм ул әйтә, мин дәвам итәм шундый экспериментларымны. Һәм ул ничектер беләсезме, ышанып сөйләде ул аны. Димәк, ул әйтә, без бит менә көненә берничә сәгать менә шушындый видео карыйбыз, экран карыйбыз. Димәк, без менә булай карамыйбыз. Һәм ул әйтә, минемчә монда ниндидер уңышлы булачак ул шулай караса, типа телефоннар өчен кино дип әйтергә була моны. Сез телефоннан кино караганыз бармы? Ой, мен шуны вертикаль мин караган юк. Шуңа күрә мен Юк, аны мин әйләндереп карый идем инде. Барасың автобуста, бала белән 5 сәгать буе кайдыр карыйсың фильмны. Шулай бер инде. Ну, бәлки тәэсир башка өчен кеше кинога бармый. Гомумән кеше кинога бармый бит инде кеше әйтәләр. Чөнки безнең кеше Америкада бит кеше Netflix-ны карый хәзер. Сатып ала, кеше хәзер бөтен кеше гомумән хәзер урамга чыкмый бит инде хәзер. Безнең теге урамнар иттирәләр, йөри, теге чипчыклар белән яшел кешеләр алар ашамлыкка алып киләр кешегә, кеше ресторанга йөрми хәзер, кинога йөрми. Гомумән димәк, әлбәттә, шулай карашаклар дип. Главное, алган сорауга кирәк. Уңай бәяле. Миңа калса Тимур Бекмамбетовның Татарстанга файдасы булыр, чөнки шуның аша ничектер менә Татарстанда үз өлешен кертә, үз исемнәре белән шундый Девитаев ул чынлап та шундый каһарман кеше булган инде, аннан чабырга ничектер батырлык кирәк булган. Девитаев Татарстаннан булган дип. Ну, беренчедән Девитаев мукшы, һәм мукшылар моның белән ниһаять зур кино төшерүләре белән горурланалар. Икенчедән, ну, минем шикләрем бар инде ул, чөнки заказ белән эшләнгән әйбергә минем шикләрем була, һәм бу сугыш темасы, һәм аны соңгы елларда бик нык күпертәләр, ләкин безгә Татарстанга аның тәэсире начар булмас дип уйлыйм. Ләкин Бекмамбетовка ни өчен биргәннәр, мин аны аңлыйм инде, үзе тәкъдим иткән инде. Менә шундый тема бар дип. Соңгы еллардагы чыннан да аның Ёлки кинолары ашагына без беләбез, һәм берсе дә белмим, күпме кеше караган икән аны. Аның уңышсыз кинолар дип саныйм мин аны.
Беренчесен карадым мин аны. Беренчесен Беренчесен генә карадым. карадым, Хәзер аңа әле 8нче Алар 17 бит инде. 17. Ну белмим инде. Радикка карагас нигәдер шул санны әйтәсез. Яр эшләсен дип дигән. Ай, уңышлар аңа. Карагыз әле, тагын уңыш теләгәннән кала, безнең бар бит әле шундый темалар, мәсәлән, Рейхстагка байрак, Кодавай. кадавы әйе, димәк, фотода булган кешеләр, команда медальләр моның өчен алган, имештер ул постановка, әшин барлыгында беренче булып анда татар кешесе кадаган фәләннәр. Миңа калса, бездә әле темалар күп, менә Муса Җәлил темасы бар, шулай бит. Ну, гомумән, не, сугыш темасыннан тыш та бик күп темалар. Юк, менә аңа бәйләп Ну, әйтсәң. кара, гомумән татар кино төшерәндер фильмнар. Хәзер пьесалар буенча, бернинди тарих булган фильм төшермәделәр нигәдер. Вот гомумән тарихи фильм нигәдер юк. Хотя бы теге, әлбәттә, бер хан заманнан фильмнарны төшерү кыйбатка төшәдер инде, ләкин төшерегез хотя бы тасыр вакытында булган бер каһарман турында. Юк, ни, ак чәчәкләр. Ну, охшашлар бит ул шулай ук документаль фильм түгел. Аның юк теге канвасы. Шуңа күрә нигәдер белмим. Азма күпме якын Зөләйха бар иде инде, не, христианлаштыру, чукындыру темасы. Ләкин онсы да әсәр. Ә безгә инде тарихи вакыйга, тарихи каһарман әле аңа Татар супергеройны. Җитмәдек әле. Яхшы, моның белән бу Тамам, тамам. Шуны 23-нче. Безнең тагын бер тема, хәзер без бу видеоны 2 бәйрәм аралыгында яздырабыз, 23 февраль һәм 8 март. Ул шундый гендер бәйрәмнәре дип әйтергә була, җинес бәйрәмнәре, дөресме шулай әйтергә? Димәк, 23 февраль ул инде ир-атларны котлыйлар, хезмәт иткәнме, итмәгәнме, хәзер инде ни, мөһим түгел ансы. 8 мартка хәзер бөтен кеше әзерләнә, хатын-кызларны теге конфет сатып ала, чәчәк һәм башка бүләкләр. Ләкин шул ук вакытта, менә ул башка социаль челтәрләрдә күренмәсә дә, Facebook'та мәсәлән күренә, кешеләр 23 февраль, мин аз күрдем теге 23 февраль белән котлауларны. Мин хәтта 4 февральдә күрмәдем дөрес әйткәндә. Бу юлы бик класс иде ул. Ничектер менә бер 5 кеше анда яза инде, ну, ире белән төшә мәсәлән, менә без. Сезнең Facebook'ыгызны яхшы киләгәнсез, үзегезгә Үзе киләде бу. фикердәшләрегезне җыйгансыз да һәм шуңа күренми. Күбрәк булды 23 февраль депортация турында, чөнки ул чеченнар һәм ингушларны депортация көне. Анда 23 февральдә Гайс Акыйның туган көне иде тагын. Анда берәсем 23 февральдә кадәр теге Лора Палмер үлгән икән. Минем бик Бу Twin Peaksның это лента икән. Анда ну ничәмә кеше гомумән шундый протест буларак әйтә менә карагыз. Хотя мен угайным Чечняда ул 23 көн түгел бит 22 февраль дип билгеләнә. Ягъни аларны әйтәр булган бундый хәл. Яки 23 февральгә кертмиләр. Чөнки истәк кешеләр бераз теге борчылыр дип инде. Минемчә шик бар, Совет чорында шундый булырга мөмкин, махсус шундый көн сайлаганнардыр. Ой, инде. Булырга да мөмкин. Беркем бөтен кеше онытсын, белмәсен, искә алмасын дип. Һәм 8 март көне дә ул балкарларны сөргән көн. Менә сезнең өчен ничек бу көннәр? Аңладым, син Twin Peaks белән бәйле 23 февраль. Ну 23 февраль бишеннән дә бар ул ир-атларны котлау безнең гаиләдә армиядә хезмәт иткән, сугышта булган кешеләргә лаек аңа дигән фикер бар. Безнең абый Әфган сугышында булды, без аңа күпме азмы күпме котлыйбыз. Ләкин бу елда мәсәлән мин котларга унытканмын, андый игътибар юк. Чит илләрдә мондый айырма юк. Менә хатын-кызлар бәйрәме, ирләр бәйрәме ул нонсенс санала, һәм ул бездә һәм СНГ илләрендә генә калды буга инде. Ул шул сабак калдыгы, ләкин теге менә мин кичә күрдем, фем кызлар дигән хәрәкәт бар бит. 8 мартта алар ниндидер акция уздыралар. Ләкин алар бу безне кимсетә дигән ни түгел, әле өйдә көчләүгә каршы оештырылган дидер Я не виновата концерт ул, мен анда катнашам. Ну вот. Я не виновата концерты. Анда теге мәхкәмә теге ничек ул идеген.
Ягъни каршы инде, чөнки закон бар инде, күп языла бер турында. Аларның омтылышлары менә әйбәт, чөнки кулланып. шулан кулланып, менә хатын-кызларның көчләү ниенә игътибар җәлеп итү. Бу бит теге зазеркалье кебек булган инде. 8 март ул хатын-кызларның хокуклары өчен көрәшкән кешеләрне ничектер шундый зурлау, ул шул датаны билгеләү, хатын-кызның хокукларына багышланырга тиеш, ә ул ничектер менә киресенә әйләнә. Димәк, Яз матур, одобрение хатын-кызның фәлән-сәлән, как будто хатын-кызлар белән бәйле проблемалар беткән төсле. Аларга әле дә азрак түлиләр, иратларга караганда. Санап китмим инде, дөнья хәтле проблема бар. Хатын-кызлар белән именно бәйле. Иншалла, берне аерым сөйләшү Ул бик зур проблема чынында. Бездә хатын-кызларның хокуклары якланган дип санала. Ләкин аларны күпертергә теләмиләр, шул гына әйбер бар. Юк, мин әйтмәкчiyim, менә 8 март көне ул хатын-кызлар көне булса да, дөресрәк булыр иде шушы хокуклар турында. Дөрес, сөйләшүгә кайтарырга. Чөнки нәрсә мөһимрәк, чәчәк белән конфетме, әллә менә шушы хокукларны ниндидер җәмгыятьтә булган шушы авыртуларны дәвалаумы? Чәчәк белән конфет алу һәм шушы темаларга сөйләшү. Син по максимумы? Чыгып китәләр име? Мин сине кыйнамыйм. Инде шуңа риза булырга тиешсең. Димәк, өченче төп тема, чөнки Радиф ничек бик каты уйланып китте хатын-кыз дигән. Юк, 20 февраль, минем өчен ул теге әтиенең яшьлек бәйрәме, чөнки алар шул вакытта иде яшәде иде Калининград өлкәсендә. Алар минем гадәттә әни чыгарал фотоларны, миңа 22 яшь, без барыбыз да матур, беләсезме, шулай берне. 23 февраль чөнки Калининградта нигә анда хезмәт иткән. Чөнки мин туганда әти шунда күчкән иде. Башта күчтә, без аңа килдек. Без анда яшәдек 1 елмы, 1 ел ярыммы инде, шунда беләсезме, иске бер йортта, 2 катлы, прямо теге бөтен илләр янында, латышлар белән мин урамда уйнаган идем. Әйткән Ә ни өчен 23 февраль? Ул анда хезмәт иткәнгә? Хезмәт иткәндә, инде ничектә формада, шундый матур, икесе дә шундый, беләсезме, Хәзер мәктәпләрдә, балалар бакчаларында бармы менә бу армияга без менә мәсәлән бәләкәй чакта бар иде, кул эшләнмәләре эшли идек, әтиләрне котлау, армия турында сөйлиләр иде. Хәзер бармы, юкмы? Хәяткә менә 3 яшь, ул алып кайтты миңа самолет ясалган, әти янда язылган һәм йөрәк. Миңа Камил алып килдем блокнот, мен күрсәткән идем, шундый тактильный блокнот. То есть ягъни анда берни хәрби темага юк, самолетлар анда шундый. Просто сиңа бүләк. Менә без танклар шидерик, самолетлар. Башка бер юк. Мен сохо китә инде, конечно, бәхетле барган возможно, анда кассирлар тора шундый моңсу, һәм формада киенгән. Бик котышкыч күренә. Бу бер әлбәттә мине куркыта, чөнки нәрсә өчен бу? Милитари тема, ни. Әгәр дә бу ирләр бәйрәме булсын, ирләр бәйрәме булып калсын, әгәр дә ул армия булса, армия булсын, нигә хатыннарны киендерергә өчен, мен хәрби киемнәргә нәрсә өчен? Хайп өчен. Әйдә күчек тема. Аларга сорап бирегез, аңлашым. Мөсия апа, язып комментарийларда зинһарнигә киендерегез. Кайчан вакытым бар? Безнең яраткан рубрикага әйләнеп бара Тинчурин театры турында сөйләшү. Ул беренче түгел, да? Без һәр тапшыруда Тинчурин театрын искә алабыз, чөнки ул хәзер шундый яңалыклар чыганага. Үзләренең сменаны ачырга кирәк аларга. Димәк, Тинчурин театрында шундый конфликт барлыкка килгән, аларның режиссеры булмаганда, читтән чакыралар режиссер, һәм яңа килгән режиссер ул русча эшли, ләкин татар спектакле куярга булган. Ләкин ул спектакль ул кемнеке әле? Анда берсе Мансур Гыйләҗев. Мансур бер автор инде, анда аңлаучан, классический инде, юк, эротика түгел, беркемдә укымады бит сезнең аның пьесасын әле. Анда просто бар 2 хатын, 2 ир, ничектер алмашыналар инде бер-берсе белән шундый. Мин хәбәр укыдым. Хәбәр буенча син тагын һәм Тинчурин артистлар белән сөйләштем. Пастернакны ташылай укыган. Алар әйтәләр, анда бар иде. Юк, мин теге яклап әйтүем түгел. Мин нәрсә менә ишеттем, шуны әйтәм. Анда бар эротика, анда бар шундый теге. Имештер безнең халыкка килешмәгән һәм безнең сәхнәдә бер кайчанда булмаган әйберләр. Һәм шунда конфликт чыккан. Тинчуринда күп нәрсә булды булмаган нигәдер, вот шул куркытты. Мин нәрсә белгән идем, мин анда режиссер Алексей Бранин. Ул гомумән Израильдә яшәгән, миңа ул сугышкан, хәтта аның бер җәрәхәтләре бар. Ну, сез Facebook'на күрсәгез, күрәсез фотоларын прямо онда тора ул. Елмыда күчкән.
Ал тюзда куйга инде бер спектакльне театрда була ки, по бер нәрсә бара. Шу бер-икесенә Һәм аннары баран теге иммерсивный спектакль куйганда, беләсең кем чыкты, кем ялганлый. Шундый кичкенә гайбер инде ул һәм чыкканнар ул бик теге горурлана поста чыгара иде. Ансары Лёша что, татарча что ли? Типа, да, татарча куям вот, типа, ну. Аңламыйча анда просто аңламаган принципларын, типа, да. Монда төп әйбер, ике атна дәвамында читка урыс телендә булган. Һәм бу татар театрында гомумән булмаган хәл. Һәм нинди генә режиссер булмасын, һәм ул Тинчуринда түгел, башка театрларга да татар телен белмәгән режиссер килгән очракта да ул тәрҗемәче белән, синхрон колакчаннар белән аның тәрҗемәсен укып барган. Һәм читкалар һәрвакыт татарча булган. Монда русча һәм ул ике атна дәвамында барган. Яры аңлашыла, бер-ике тапкыр булырга мөмкин. Монда Тинчуринның артистларына беренчедән миңа ошады аларның бу позициялары, алар каршы ризасызлык белдергән. Фактически тел сагында. Тел сагында. Миңа калса бу аларны теге мактауга лаек не. Мин аларның мораль ягын карамыйм, чөнки мин ул әсәрне укымадым. Миңа да сөйләделәр, бик ачыктан-ачык нинди сәхнәләр бар, күренешләр бар. Мин анда катнашырга теләмибез, безгә хас түгел дип. Аңа мин бәя бирә алмыйм, ләкин чыннан да театр икән, аларның читкалары да, репетицияләре да һәм сәхнә әсәре дә татарча булырга тиеш. Гомумән тренд сизеләме шундый менә рус теле татар театрына үтеп керә? Бармы шундый тренд? Татар театрларында мин күргәнем юк. Әйе, гел татар гына дип әйтәләр, башка театрга карасаң, сәхнә артында урысча сөйләшәләр инде алар. Ләкин мәсәлән, сәхнәдә аралашу телен әйтмим, иҗади процесска, мәсәлән. Укулышлар, бәйгеләр уза. Беләсезме, анда кемдер кычкыра башлый инде, без беләбез кешеләрне. Как Волан-де-Мортны әйтергә ярый. Зиләпаны? Юк, Зиләпа, кстати, әйтте, миңа ошады әйткән, миңа ошый нәрсә хәнчүртә бара. Ачык рәвештә без ялгыштык. Без дә эшләнмәгәнбез. Менә шундый проблема бар безнең. Ягъни, гадәттә без бит вообще белмибез театрда бара. Вот сезгә спектакль килеп чыкты, нәрсә булды варышында. Монда без күрәбез. Менә мәсәлән, тел таба алмадылар. Чынлап тел таба алмадылар. Чынлап уртак тел таба алмадылар, ягъни, һәм нәрсә таралыштылар. Мин сизмим, нәрсә менә без узган тапшыруны сөйләшкәндә асыл конкурс турында, анда ягъни читкалар узган иде. Русча, ләкин без беләбез, мәсәлән, хәтта артподготовкада кайвакытта татар артистлары катнаша русча укыганда, алар өчен бер тәҗрибә. Әмма сәхнәдә бер кайчанда рус спектакле чыкмаган инде. Фаразәле кире процесс бармы? Мәсәлән, рус театрларында татарча нәрсәдер куйган бар. Татарча түгел, мәсәлән, татар драматургларын, татар темасына спектакль русча. Элек совет заманында бар иде бер никадәр тренд, тәрҗемә итәргә, авторларны тәкъдим итәргә. Качаловта бармы? Мәсәлән, мин Элек булган ул анда. Мәсәлән, Хусайновның Әни килде спектакль ул шул кадәр популяр булган, ул бөтен театрларда барган. Камалда, Тинчуринда һәм Качаловта. Хәзер күз алдына китерә аласызмы? Мәсәлән, Славутский әйтә, беләсезме, безгә күптән без Галиәсгар Камалны куймаган идек. Кая анда Инҗигизатовның яңа вербатимы? Юк бит инде. Бу аларга бәлки тәкъдим иткәннәре юктыр. Яисә яңа бәлки аларга кызыклы әсәрләр күренмидер. Кара, мәсәлән, тәсир белән завритлар әгәр дә шөгыльләнә гадәттә. Алар барысын да белә. Нияз абай әйтүенчә, гомумән үзен шулай әйтә, мин бөтен театрның завриты дип инде. Мәсәлән, татар театры, нәрсә куярга кирәк иде безгә дип инде. Шулайдыр, бәлки хәзер Әлмәттә дә, Кәриевтә хәзер бер үк әсәр куела, Миколай исемле, моны драма нигәдер. Шәп әсәрдер. Шул ук Мансур Гәҗев жазган, кстати. Менә ул Тинчуринда димәк, менә бу әсәр кешегә туры килмәгәндер, белмим нәрсә булган дип инде. Вот аны хәлем Димәк, шундый мин сизмим, якка бару бөтенләй. Мин сизәм, хәзер мәсәлән бар, теге кайвакытта рус сүзләре күбрәк керә башлады, ягъни теге гади сөйләм инде, ничек без хәзер үзебез урамда сөйләшәбез. Менә шул шәмбе кич беләмдә ничек бар иде аталайды ул. Алар бит яшьләр, алар все-таки анда икенчерәк проект, зур сәхнәдә, мәсәлән, Камалда әлегә сак карыйлар. Менә мин сездән сорау алганда искә төште, теге угыллар
Алар бит татар темасына уңай карый. Вот угол қойды бірінші тапқыр. Қойды. Йылдыз эшләде анда. Ләкин алар репертуарга кермәде. Алар читкана Юк, алар лаборатория вакытында алар куйганнар иде. Ибраһим Сәрәхов буенча без куйган идек спектакль анда чыктылайды, әйме? Каламак хикәяләр буенча инде. Һәм ул керергә тиеш иде, анда Эмиль Талипов уйнаган, нигә кермәде? Ягъни мәсәлән, аны җәдвәлләре туры килмәгән инде. Һәм алар Илдус Миндонин чакырганнар, ягъни аларга кызык ул. Йылдыз гомумән һәр даим ничектер алар белән партнерствода әйтеп бит. Димәк, алдынгы карашлы театрлар, ягъни әлбәттә моны. Яңа театрлар ничектер шулай, мәтәлән, гибкирәк. Урыс театрларында татар әсәрләрен карау кызык булыр иде, ул яңа ниндидер караш тудырыр иде. Здравствуй, Мухаммед. Здравствуй, Зайтуна. Ты совершила намаз, да? Яхшы, безнең шуның белән төп темалар тәмам. Хәзер безнең блиц кебек бара. Мин әйтәм, яки Рәдиф бер җөмлә максимум. Яки Рима, яки мин анда комментарий калдырабыз. Нәрсә? 3 җөмлә безгә, аңа бер, безгә 3. Икебезгә. Һәрбере безгә. Ярый, сез пока математикада буталып беткәнче, хәзер укый башлыйм. Димәк, беренче хәбәр Стинг җырчысы килә 27 сентябрь. Афәрин. Син. Бер тапкыр килде бит инде, шаган димәк. Рәхим ит. Стингабый. Татнефть аренада Акбарс командасы татар мемын куйган, һәм аның янында фотога төшеп була. Ул мем безнең менә монда булачак. Римма теге. Нефть шапап утырайчы бер. Аңладым мин аны. Мин күрдем аны. Шуны куячак. Бик шәп. Рәдиф синтез дип мин аңламыйм бу. Юк, Акбарс хоккей командасы ул чынында бик милли жанлы команда. Татарстан яклы һәм бөтен патриотизм, патриотизм, Татарстан гимнынан башлап, татар җырларыннан башкарып һәм киемнәренә кадәр түбәтәйләр. Шуңа алар милли жанлыклар белән халыкка да якын. Мин искә төштем, кичә кергән идем, мин бер дустым эшли ул промоутер кемнән, анда бар аерым вакытта татарча чат. Исән монда без татарча сөйләшәбез инде. Исән сәлам сезгә. Кичә ничек матч узды дип, ну, сөйләшәр, аны бик озын трет. Исән шулай. Берничә ел элек мин Акбарс такымы, командасы фанатлары турында материал ясаган идем. Ул вакытта Татарстанның президент институтын бетерү темасы күпертелгән иде. Алар әйткәннәр иде, түбәтәйләр, ниләр, Татарстан флагы булсын, а президент бер генә булсын дигән җаваплар бик күп иде. Шундый менә кызык ул. Бер яктан безнең Татарстан гимны уйнасын, берсенә дә ни матур бит, без аңа күнектек дип әйтәләр. Түбәтәйләр кызык, Татарстан флагы кызык, ләкин ни Татарстан атамасы кирәк. Ну, ул вакытта кеше просто тәэсир итә. Хәзер кызык булыр иде, яңадан ничегрәк республика федерализмы темасы. Чөнки мин беләм студентлар, фанатлар белән эшләүче кызны, Аня исемле. Ул бик горурлана, ул шундый ничек әйтим инде. Шундый идентичности көчле булган рус кызы, шундый беләсезме теге. Бик ачык кыз, ул миннән билет алган идем. Акбарс уенына барып килгән идем. Бу рекламный интеграция давай. Ләкин ул Аня татар теле буенча миңа мактана иде, типа олимпиадаларда мин катнаштым. Ул Татарстан конституциясенең белү буенча конкурста беренче урын алган. Миңа килеп мактаткан иде, шундый мактанган иде. Шул кадәр теге Акбарс нитә? Мотивирует, тәрбияле именно Татарстанга. Бер кимчелек Татарстан Акбарс хоккей командасының шушы милләтпәрвәрлеге Рубинда юк. Футболда ул бик мөһим булыр иде. Анда инде гомумән маргиналлар. Буны төп темага күчәргә кирәк булган ниндидер мем урнаштыру. Коронавирус карантинында булган кешеләрне лайнердан Казанга алып килделәр. Һәм анда кошалдылар инде фиргер белән хәзер әле. Теләктәшлек белдергәннәр иттеләр, фәлән дигән дип. Минемчә аны хөкүмәт янында кешеләр ясаган үзләре. Шундый типы яңа елдан калган фиргерләр канчык туздырырга кирәк иде. Коронавирус темасы яңадан кабынды. Мин инде берничектер сүнәр дип уйлаган идем, ләкин менә Казанга кайткач 8 кеше яңадан ниндидер ажиотаж булды. WhatsApp-ларда әлендә тарату, фикерләшү. Белмим инде безнең Татарстанда һәм гомумән Русиядә йөрәк авыруыннан һәм яманшыш авыруыннан күбрәк үлә.
Шуңа күрә бу моңардан шулкадәр зур бүки итеп куркырга да кирәкмидер. Бу вирустан кешеләр терелеп бетсеннәр, исән-имин чыксыннар һәм таралмасын бу. Кул юарга. Кул юарга һәм биткә тотынмаска дип әйттеләр. Һәм бик якын тотынмаска. Син тотындың Вот нәрсә мин искә төштем ул коронавирус турында. Минем клавишница ул бит 6 айдан. Ул сөйләгән аны консерватория. Бояру, так что аны консерватория көтмәгәннәрне берничә көн буе. Ягъни мин Кытай кеше түгел хәтта, ягъни ул шул кадәр истерия башлана барасы. Инде кертмәгәннәр. Вот шулай. Һәм Кытай студентларына әйткәннәр, сез пока утырыгыз сез общагызда күренмәгез. Айда без бит вообще кайтмадык Кытайга әле. Әле каникул расизм белән. Ну расизм башлана, менә гомумән менә Паника бар, коронавирус, чөнки ул без хәтта без бик зур шундый бер дәүләт кебек миллиард кеше яши, без аны дөрес чортында бер нәрсә белмибез. Без кайда Кытайдан сез килә? Куркынып, бетәбез. Гади грипптан күбрәк кеше үлә, вот реально. Машинада халак итә. Вот шуңа күрә ничек менә бу маркер бик теге. Башка темаларга җимлә калмый. Радик Харис ва Сырханның мэры отставкага киткән. Афәрин. Рәхим ит. Әлхәмдулилlah. Лилия Салахетдинова балага узган. Ой, да, без мин аның өчен бик шат бер яктан, ләкин аның да сәламәтлеге өчен бик нык борчылам. Аңа да саулык телибез. Аңа да бик җиңел узарга насыйп булсын инде. Һәм бу җәмгыятьне шулай бүлә, мин комментарийлардан карыйм, берәүләр анда шундый куркыныч әйберләр язалар, анда Радиф сиңа язган әйберләр ул. Чүкене, анда бала турында анда бөтен шундый теге ниндидер зәгыйфлекләр, ниләр, авырлар турында кеше бик ачуланып яза, башкалар киресенчә хуплый, әйле, батырчылык иткәнсез, балага узгансыз дип. Бу очракта просто дога гына кылырга кирәк. Мин ничектер теге мораль яктан бернидә бәя бирергә ничектер куркып торам бу тема. Безнең хукук та юк аңа. Һәм тәмамлыйбыз шундый кызык тема белән Алсу, җырчы Алсу, Радиф. Шусын крас мин реально аңлаган нинди Алсу, нәрсә кайдан Алсу? Җырчы. Собчак бу Питер мэры түгел. Собчак бу. Ана кызы. Алсу Собчакка интервью биргән. Аңа бераз татарча өйрәткән һәм әйткән дөрес әйткән. Бераз түгел, бик матур ни. Мин сине яратам. Кәҗә бу гына шата. Шул фразаны өйрәткән инде һәм миңа сәер тоелды. Мин уйлаган идем, Сафиннар, алар татар авылыннан Башкортстандагы. Һәм соңгы вакытта бу бит инде гел ни күзгә ташланып тора, гел колакка ишетелеп тора Башкортстандагы татарлар турында. Һәм алар килгән авылда анда ниндидер башкорт ансамблялары кашалар. Һәм минемчә, миңа менә бу фраза буенча мин сине яратам, ничек ул әйтте аны Алсу. Һәм менә бу башкорт ансамбле каршалау беләсезме нәрсә аңладым мин. Аларга менә бу идентичность, в принципе, ни каядыр анда ниндидер 112нче урында. Булайрак әйтелә ул, әйе, бу вроде башкортныкы, бу вроде татарныкы, әллә ни аерма да күрми, ул телне әллә ни белми дә. Ну менә шундый дәрәҗәдә инде бу чын җырчы Алсуда. Иң кызыгы, беләсезме, мин аны бу фразаны Инстаграмнарга нергә чыккач, бик аны захейтили реально. Шул кадәр шулай сөйләшәмени кеше, булай оят бит инде, хурлык бит инде, сине түгел, сиңа дип сөйли, әле ни авазларын дөрес чыгармы дия. Мин уйлаган идем ничектер, ни каран ди кызык әйтемне өйрәтер дип дигән фикер әйтерләр дип уйлаган идем. Костя Алсу научил меня новым словам. Так, мама. Ни Яңа спектакльгә кертик. Миңа калса, менә кешеләрдә бездә һаман менә татарча әйткән бит инде, хупла. Юк, аларда лучше мем дәрәҗәсендә инде. Бу мөһим дә әйбер түгел, шундый дөресен әйткәндә, теге артык игътибар бирә. Ул аны махсус та әйтмәгән, нәрсә исенә төшкән, балачактан нәрсә ничек үртәлгәннәр, шуны тотты да әйтте инде Ксения Собчакка. Бу әйтемне бөтен татарлар белән. Бу моңардан оядырлык та түгел инде. Безнең гомумән, без хәсибез, без улагай бит, безгә кирәк милли теге геройлар, без әйтеп чыга башлыйбыз инде Алсу Сафинар, Хамарат Сафинар, Хамарат. Берсе җүнләп татарча яшьми, алай булса да. Менә шул проблема бардыр инде. Ягъни кеше әйтәлмисең, кара менә ул ничә җиткән, һәм ул беренче каналда сөйи башласа, уңышка ишеп, сез сөйи башласа иде. Юк, аның бөтен әйтемнәре менә шул 500-гә кайта иде инде. Шуның белән тәмамлыйбыз, чөнки ярты сәгать инде сөйләштек. Шундый рекламный пауза эшләп алам. Безнең
беренчедән рәхмәтебезне белдерәбез Сәйдәш мәдәният үзәгендә, без монда яздырабыз алар безнең дуслар. Һәм икенче хәбәр, безнең Мин татарча сөйләшәм акциясенең чаралары башланып китте. Хәзерге вакытта без бәйге игълан иттек һәм яшь музыкантларны, кем музыка белән шөгыльләнә, кем җырлый, җырлар яза, аларны заявка тутырып җибәргә чакырабыз. ВКонтактеда Мин татарча яшәм дип җыйсагыз, безнең рәсми төркемдә бөтен информация бар һәм бу видеосларны ниләренә дә куеп бетерербез. Тәмам, рәхмәт. Рәхмәт.